Сәлем, дуслар, сезнең белән Алина Саф. Минем уку бетте. Хәзер мин постараюсь һәр көн сезгә видео төшерергә. Ашыгы сезгә комментарий языгыз. Без көтек сине, Алина. Ну, хәзер минем бакча башланда әнигә булышам. Анда кәҗәләр белән урамда йөрим. Грядкаларны карыйм. Ну, төрле эшләрне эшлим там. Тавыкларга ашарга пешерәм. Посуданы жуам, кырны эшлим. Менә шундый әйберләр минем. Но мин үтелү время ютуба, потому что хәзерчә вакыт күп булырга тиеш. Һәм үземне матур итеп татарча сөйләшергә уйлыйм, чтобы китап укырмын, китап укырмын. Может быть, ютубта укырмын, чтобы сез карадыгыз. Сезгә ошамы бу идея? Комментарий языгыз. Ә без карыйбыз Чулпан Мелисбекова Аян, сез миңа комментарий яздыгыз. Башлыйбыз. Та-та-та!
матур, меня бик ошады. Меня вообще ошо, когда вот күрсәтәләр традициялар үзенең менә монда күрсәткән шундый бик матур уйнадылар инструментта. Мин хәзер әйтергә боюсь. Миңа комментарийга язасыз. Белмисең, син шулай түгел, так что мин инструмент гына әйтермен. Бик матур киемнәр, бию, вообще бик. Менә мин уйлыйм, что бу Кыргызстан, но мин могу ошибаться. Бош киеме Кыргызстанга ошаган, потому что безнең бар мин Ешкаралда дуслар Кыргызстан, мин аларны аңлыйм әзрәк. Без алар белән төрле мероприятиеларда катнашабыз. Мин күптән сөйләшмәдем и шулай итеп начар сөйләшәм. Простите меня. Зинһар өчен. Я восстановлюсь. Миңа бик ошады шундый, менә клипта бик яхшы күрсәтелгән, менә бала уйный, аннары ул карап йөри ничек аның тормыш һәм мир шундый нәрсә аның аркылы була, нәрсә эшлиләр, бию, менә инструмент барабан кебек шундый һәм малайлар ничек бийләр, кызлар бик матур бийләр. Шундый бик матур ясаганнар, и киемнәр шундый, вот традиция, гореф-гадәтләрнең үзен тарихын күрсәтәләр. Молодцы. Казахча әйтәсем килә бер сүзне, но мин думаю, что монда Кыргызстан, но белмибез. Нәрсә, но, может быть, мин ошибаться итәм. Мин этот комментарий язмагыз, что я шундый плохая, ничего не знаю. Вообще миңа бик ошады. Рәхмәт сезгә әйткән өчен. Мин яратам шундый карарга, инструментальный, вот традицию күрсәтәләр. Вот мин просто в Инстаграмда мин путешествовать онлайн итәм. И төрле странных бываю онлайн, так что кыргыз под видео бар минем Инстаграм. Кыргыз карагыз. Но давно путешествую онлайн итмәдем. Там будет путь саф highlights. Беләсезме? Сохраненный сторис. Свой Инстаграм пиару. Пиарить. Кыргыз. Ярар? Сез комментарийга языгыз, нәрсә тагын төшерергә. Мин все время скриню, чтобы потом посмотреть, карыйм, нәрсәгә төшерергә. Мин онытмыйм. Если мин күрмәдем сезнең комментарийга, тагын языгыз. Мин күрәрмен. А то бывает, что иногда күрмим, но мин стараюсь. Сезнең белән булды Алина Саф. Сау булыгыз, дуслар. Менә шулай булды.